Исәнімсіз эфирда хабарлар программасы, студияда Адилия Бурханова. Яңа ел ялларында Ринат Фәрдиев исемендәге парктагы чыршы яныннан кеше üzülмәде. Мәдәният хезмәткәрләре, балалар коллективлары көн сайын нинди дә булса чара уздырды. Яңа ел кичендә булган бәйрәмнән безнең репортаж. Мотор традиция буенча быел да 31 декабрь кичендә үзәк чыршы янында зәйлеләр бергәләп яңа елны каршы алды. 2024 елның тәүге сәгатьләре сугарга санаулы вакытлар калганда зәйлеләрне район башлыгы да котлады. Разиф Кәримов район халкына сәламәтлек, ил көннәребезнең тыныч булуын теләде. Иң яхшы теләкләр, саулык, сәламәтлек, илебезнең күкләре тыныч булсын, иң яхшы теләкләр зәйлеләр сезгә. Бәйрәм белән! Бәйрәм тамашасы барышында чыршы яны җыр бию уеннар белән гөрләп торды. Энергетик мәдәният сарае хезмәткәрләре чыгышлары чарага ямьстәде. Чыршы тирәсенә җыелган зәйлеләр рәхәтләнеп күңел ачты. Олы Батырас авылында гасыр дәвамында беренче тапкыр тантаналы Раштуа гыйбадәтләре узды, ә балалар өчен чын Раштуа бәйрәме оештырылды. Благословим Бог навсегда ныне и присно и во веки веков. Олы Батырас авылындагы Архангел Михаил чиркәвенең кышкы храмында Раштуа төнендә гыйбадәт кылу узды. Шулай итеп монда дистә еллар сакланган тынлыктан соң Раштуаны каршыладылар. Архангел Михаил һәм Иске Богородица иконасы янында сәламәтлек һәм тынычлык өчен дуга кылдылар. Бу иконаларны храм старостасы Юрий Рябов тырышлыгы һәм хәйриячеләр ярдәме белән реставрацияләгәннәр. Зәй районы благочинный Вячеслав Атакай изге бәйрәмгә килүчеләрне Раштуа белән котлады. Балалар өчен храм каршында Раштуа чыршысын бизәгәннәр. Кыш бабай, кар кызы күңелле уеннар, чыршы тирәли җырлап әйләнү бәйрәмгә тагын да ямьстәде. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Кеше тормышындагы иң әһәмиятле вакыйгаларны исәпкә алып, теркәп баручы ЗАГС бүлеге 2023 елга нәтиҗә ясады. Әлеге саннар белән киләсе видеоязмада таныштырабыз. Зәй ЗАГС бүлеге хәбәр итүенчә, 2023 елда районда 226 сабый дөньяга килгән. Аларның 114 малай, 112 кыз бала. Сабыйлар гаиләдә күбрәк икенче бала булып туган. 48 бала гаиләдә беренче, 87-се икенче, 52-се өченче, 38-се дүртенче һәм 5-нче бала булып туганнар. Ике гаиләдә игезәкләр туып якыннарын сөендергән. Әти-әниләр балаларына Батыр, Ансель, Ян, Афина, Оливия, Демид кебек сирәк исемнәр биргәннәр. Узган елда Зәйдә 226 яшь гаилә барлыкка килгән, 188 пар аерылышкан. Райондагы демографик хәл белән мактанып булмый. Әлегә балалар туу үлем очракларыннан артык түгел. Әлеге саннарга килгәндә узган елда 664 кеше бакыйлыкка күчкән. Зәйдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре иртән үк эшли башлый һәм аларда шәһәр халкы ит, колбаса продукциясе, сөт, май, йомырка, бал, шикәр комы, ярмалар һәм башка фермерлык продукцияләр сатып ала. 2023 елда барлыгы 32 ярминкә уздырылган, ә яңа 2024 елда беренче авыл хуҗалыгы ярминкәсе 13 гыйнвар көнне шимбә иртәсендә оештырылачак. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам. Имин кичләр сезгә.